Менә Әнвәр абыйда тарихи салкын фактларга чыккан акыл бар иде һәм шигъри йөрәк бар иде. Халкым хәдисләренә төшсә, шымрап куя тәннәр, милләт юлын иңнәренә салып, иңрәп бара Әнвәр. Татарымның таңы атармы дип, аның жаны әрни, дан арттырып яши, мәңге уяу хәйри. Әнвәр авыл мәктәбенең 8 сыйныфын тәмамлаганнан соң ел бишлегә килеп тәмамлый. Күрше районының Кабай Мараса авылында урта мәктәпне тәмамлап Казан шәһәренә юллана. Халкыбызга кайтарып килгән мирасыбызны, борынгыдан килгән мирасларыбыз барлык, халыкның күңелен җитәкче бүгенге буын кешеләренә безне күрә. Ул үзенә күрә бер тылсымлы күпер кебек, савыт күпер кебек, үзенең нурларын сибә. Әлбәттә, монда шәхеснең генә пропаганда түгел бит. Шәхеснең эшләгән аның фикерен пропаганда. Менә мин шулай аңлыйм. Ул милләткә хезмәт итте. Турыдан-туры. Аның дөрес тарихын ачуда зур өлеш кертте. Ул язучылар күп әлбәттә. Әле ләкин тарих материалларыннан нигезләп язучы бик сирәк. Галимнең галимлеге дипломнар белән генә билгеләнми. Нигездә ул эшләр, хезмәтләре белән билгеләнә. Чөнки галим үзе китәргә мөмкин, исеме дә китә, чын галим булса, аның әсәрләре кала, аннан соң аның укучылары кала, һәм халыкка, аның тарихына өлеше кала. Шунлыктан менә Әнвәр Хәйрине без шулай дип бәялибез. Аның чыннан да менә шушы дәрәҗәләре юк иде. Ләкин әгәр дә теләгән булса, аны без бирә ала идек. Чөнки мөмкинлекләр бар иде. Аның хезмәтләре моңа тулысы белән туры килә иде. Шунлыктан әлбәттә аны без шушы рәвештә кабуллый иттек үзебез өчен. Борынгы гарәп теле кирәк безгә. Чөнки Ибн Фадланның телләре алар борынгы гарәп теле. Әнвәр Хәйри менә шуларга үтеп керә алган кеше, шуларны тәрҗемә итә алган кеше. Инде Кытай теле дип әйттем мин, чөнки анда да бүгенге Кытай теле генә түгел, борынгы Кытай теле кирәк. Менә шушы борынгы Кытай телендә, Кытайның архивларында татар тарихына багышланган бик күп материаллар бар. Менә шул материалларны кайтару өчен безгә әлбәттә әзерлекле галимнәр кирәк. Менә шушы өлкәдә безгә эшләү бурычы куелган бүген көнне, һәм без аны дәвам итәчәкбез.